Эльвина, хош килдең. Хәерле иртә өзі. Әлеге концертка әзерлек барамы, җыр сайландымы? Җыр сайланды, җыр инде күптән халык белән сайланды диясем килә. Шуңа күрә без инде хәзер концертны гына көтәбез. Нинди җырыңны башкарачаксың? Мин үземнең яраткан җырларымның берсе. Гомумән мин барлык җырларымны да яратам. Әмма дә ләкин бу җыр ничектер минем өчен бик якын һәм аны халык та шулай ничектер кабул итте. Түзә йөрәк дип атала бу җыр. Шуңа күрә бу җырны мин бик рәхәтләнеп башкарачакмын. Бик рәхәтләнеп безнең эфирда да башкара әле ул җырны. Әйдә. Түзә йөрәк, түземин ишеләсен соң, ул бит белә үзенең бер яшнәсен, тизгеннәрем шартлап өзелгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәсин. Эльвина, әйдә хит җырларыңны искә төшерик әле. Нинди җырлар иде ул? Мен эстрадага нинди җыр белән кирип киттең? Татар эстрадасына мин бик үзенчәлекле җыр белән килеп кердем. Артларымнан йөрмә дип аталайды бу җыр. Шуннан да бу җырны халык ничектер сәйррәк кабул итте дип тә әйтәсем килә, чөнки бу джаз стилендәге җыр. Һәм инде аңа клипта шундыйрак стильдә төшерелде. Хәтерләсәң, артларымнан башка йөрмәші син. Шундыйрак җыр иде һәм ничектер мин халык күзендә дә бик истә калдым шушы җыр белән. Аннан соң инде андыйрак стильдә җырлар тагын булды. Шуннан соң инде хитлар дип әйтәсем килә, инде җыр менә "Бул янымда" дигән җыр ул хитка әверелеп бара. Бул янымда гына, бул якында гына. Аннан соң инде менә Болгар премиясында алдым инде мин бу җыр белән. Ул алда мине дип атала ул җыр. Менә шун гомумән барлык җырларым, менә миңа үземә күңелемә хуш килгән барлык җырларым, алар әкренләп менә шулай хитка әверелеп баралар. Җырның хит булуын я булмавын алдан билгели аласыңмы? Луиза, беләсеңме, менә композиторларга мөрәҗәгать иткәндә, авторларга мөрәҗәгать иткәндә бер кайчан да хит булу, менә бу җыр хит булсын дигән теләк белән мөрәҗәгать итмим. Бары тик бу җыр үземә, күңелемә ошасын иде, халыкка ошасын иде дигән фикер йөртәм мин. Бүген без студент вакытларны да искә төшерәбез. Син нинди югары уку йортын тәмамладың һәм остазларың кем иде? Минем 2 югары белемем бар. Мин Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамладым. Эстрада актеры белемем бар инде һәм Казан дәүләт технология университеты. Анда инде мин кием буенча конструктор, дизайнер. Һәм әйтәсем килә, Бу ике белем сиңа хәзерге вакытта кирәктер. Икесе дә име? Әйе, алар икесе дә инде ничектер шундай иҗат эшләре дип әйтәсем килә. Һәм мин бик канәгать үземнең менә шундый белем сайлавым белән. Менә Казан дәүләт мәдәният университетын мин кызыл дипломга тәмамладым. Һәм инде менә син әйткәнчә менә ишетеп алган идем. Шулай мәктәпне дә алтын медальгә тәмамлаган идем. Аны бит юкка бирмиләр име кызыл дипломны. Тырышлык кирәк. Тырышлык кирәк, әмма дә ләкин ничектер менә уку миңа бик җиңел бирелә иде. Һәм укытучылар белән дә мөнәсәбәт әйбәт иде минем. Ничектер алар мине һәрвакыт мин аларга бик рәхмәтлемен. Без әйтәбез, урыс телендә поддерживать иттеләр дибез. Һәм шуңа күрә менә алар мине әгәр инде күреп тыңласалар хәзерге вакытта, мин аларга бик рәхмәтлемен, бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Студиябызда булган кызлар җыелган бит. Студент вакытында булган берәр кызыклы хәлне искә төшерә алмыйсыңмы хәзер? Ой, кызыклы хәлләр бик күп булгандыр инде, булаймы? Әмма дә ләкин шуны истә калган. Без группада 6 кеше генә идек. Без башта 8 кеше идек. Менә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында диясем килә. Аннан соң без 6 кеше генә калдык. Һәм һәр вакыт берәр экзаменме, безнең берәр сессия вакытында һәр вакыт мине беренче кертәләр иде. Менә син барысын да беләсең, минем дә төрле чаклар булгандыр инде, гастрольдә йөргән чаклар булгандыр. Әмма дә ләкин миңа җиңел бирелә иде. Мин бер генә карап чыгам, менә любой төрле информация истә кала инде. Һәм шуңа күрә син бер җөмләдән 3 җөмлә ясыйсың дип, шулай итеп мине җибәрәләр иде беренче булып. Менә шул истә калган. Аннан соң инде беренче курста укыганда, ул вакытта мин Славодзакиевчта эшлидем. Шуңа күрә дәресләр бик күп кала иде. Айның 15 көне гастрольдә уза иде. Һәм аннан соң инде мин җавап бирдем, экзаменнарны биреп, сессияларны ябып, менә анда авыррак булган иде.
Булай, bilin şunday bir көңіл оқыдым мен. Шундай рахат, шундай еш искә төшерәм. Аллага шөкер, үземнең группадашларым белән бүгенге көнгә кадәр без элемтәдә аралашып яшибез. Менә Алсу Фаракшны инде без барыбыз да беләбез Парадиска. Аның белән гомумән без һәрвакыт гел телефонда кунакка йөрешеп яшибез. Шуңа күрә менә шундый бик уңай эмоциялар калган. Менә студент вакыттагы Эльвина белән бүгенге Эльвинаның аермасы. Әле бер нәрсә үзгәрмәдеме? Миңа калса әллә ни үзгәрмәгәндер. Менә кайвакыт менә Рима апага шалтыратам, Рима Ибрагим минем вокал дәресендә берәр нәрсә бул, берәр сорау туса инде аңа шалтыратам. Һәм шул вакытта әйтәм, Рима апа, менә бармысың хәзер менә безнең кебек студентлар, Шулпан дигән студенткабыз бар иде. Менә Шулпан кебек студентка бармысың? Шулпан ул бездә калган шундый актив кыз булып. Менә юк шул әлегә, юк шул аны студентлар. Ничектер менә шундый хәлле күңел яшәгән без ул вакытта. Алай бит инде, алай дисәң вакытта күп узмаган. Ни бары 10 ел вакыт узган микән, күпме узган микән инде. Шуңа күрә барыбер менә шушы минутларны, шушы мизгелләрне бик җылы итеп искә алам мин. Шуны әйтеп китергә кирәк, татар эстрадасында үзенең матурлыгы, затлы, бай тавышы белән аерылып торган җырчы. Синең миңа калса кызлар арасында сине кумирга санаучы кызларда бик күп. Җырчы буларга хыялланган кызларга татар эстрадасында нинди авырлыклар, нинди киртәләр торырга мөмкин менә шуның хакта? Беренчедән нәрсә әйтәсем килә, гомумән, әллә үзем кыз кеше булган күрәм инде, белмим. Гомумән, тормышта кыз кешегә булай да авыр инде ул. Татар эстрадасында гына түгел, гомумән, башка өлкәдә дә үзеңне мин булдырам дип дәлилләргә нидер дәрәҗәгә күтәрер өчен хатын кызга бик авыр. Ир кешегә ничектер җайлырак дип уйлыйм мин. Татар эстрадасында bilmiyim, нәрсә эшләргә кирәктер, чөнки менә мин дә үз куйган максатыма әле ирешмәдем татар эстрадасында, чөнки бу дөрестән дә бик авыр. Моның өчен бик күп эшләргә кирәктер һәм мин эшли алмыйм аның кадәр. Дөрестен әйтәм, чөнки минем өчен барыбер беренче урында ул гаилә тора. Беренче урында эстрадада булыр өчен мөгаен бөтенләй гаиләңне онытырга кирәктер. Бәлки синең гаиләңдә шундый иҗат кешесе булырга тиештер, сәхнә кешесе булырга тиештер, гомумән менә синең гаиләң шундый булырга тиештер. Менә шундыйрак фикер. Шуңа күрә талант кына аз менә татар эстрадасында булу. Тырышлык һәм инде син үзеңә бөтен вакытыңны шунда үткәрергә кирәгенә җәлеп итәсең. Инде әгәр синең бу тормышта хатын-кыз булып, бәхетле хатын-кыз булып яшисең килсә, ул инде синең балаларың, гаиләң белән ничектер сайланасың инде диясең килә. Эльвина кунакка килүеңә бик зур рәхмәт. Кунакханә бездә бүген җырчы Эльвина иде.